Кайнар бәйрәм сәламнарын юллыйм сезгә, хөрмәтле минем туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тамашачылары. Мин эфирдә Роза Хәйруллина янәдән сезнең белән иң татлы, иң матур репортажны эшләргә керештем. Без бүген башкалабызның үзәгендә урнашкан иң зур майданда, иң зур бинада, Уфа аренада дусларым сезнең белән. Һәм инде барыбызның да яраткан Башкортстан Республикасының халык артисты Яруллин Вилдан Хайдаровның бүген 55 яшьлек бәйрәм тантанасында дуслар. Әйе, бүген монда 7000-нән артык тамашачы. Бүген монда иң популяр, иң текә йолдызларның чыгышы көтеләчәк. Шуңа күрә дуслар, бүгенге репортаж ул һәр вакыттагыча яхшы, сыйфатлы һәм дәрәҗәле була. Безнең белән бергә булыгыз. Хөрмәтле дуслар, Вилдан Халидар улы Яруллинның гримеркасына якынлаштык. Һәм мин инде изге сәгатьтә дип кирип китәм аның бүлмәсенә. Әйдәгез әле белик әле хәлләрен бергәләшеп дуслар. Әйе, таныш кына. Шулай дуслар, шушындай атмосфера кирәк нәкъ сәхнәгә чыгыр алдыннан. Чынлап та бүген бит бик җаваплы көн. Бүген бит безнең хөрмәтле яраткан Вилдан абый Яруллинның тормышында зур вакыйга. Аңа бүген 25 һәм ул безнең Уфа шәһәрендәге үзәк иң зур биналарның берсендә үзенең концертын оештыра, юбилей кичәсен оештыра. Хәерле кичләр, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, хәерле кич. Ничек хәлләр, кәефләр инде аны сорамыйча мөмкин түгел бүген. Менә үземне тынысландырып, концертка әзерләнеп утырам. Үзем битсә белгән дугаларда укып. Әйе. Мен әйтергә кирәк, чынлап та инде чыгышлар алдына менә шулай һәрбер җырчыга үзе белән үзе генә калып, әйбәт сөйләшеп, бөтен булганнарын теләп укып чыгарга кирәктер. Әзерлек ничә ай барды бу шушы матур зур вакыйгагызга, Вилдан абый? Ярты ел тиһәм дә хата булмас. Ярты ел без әзерләнә башладык һәм ниһаять менә бүгенге нөктәһенә килеп җиттек. Әле әйтергә кирәк, Вилдан Халидар улы ул безнең Башкортстан концертлар залының җитәкчесе булуына карамастан сез бит әле Уфа аренаны алдыгыз. Авырлыклар, кыенлыклар күп булдымы? Кыенлыктар булды. Ул кыенлыктарда без ярып сыктык дип уйлайм. Аллага шөкер, бөтен сакырын кунактарым, достарым килеп иттеләр. Мен шуга бик шатмын. Тугандарым килеп итте авылдан. Вилдан Халидарович, с юбилеем! Әйтергә кирәк, Уфа арена бинасында, мондагы майданда бар яклап та камералар, экраннар. Әйе дуслар, чынлап та бу тамаша югары дәрәҗәдә сыйфатлы усын өчен Вилдан Халидар улы бар көчен салган. Ул инде әле концерт та башланмаса да сизелеп тора дуслар. Инде концерт башлангач мондагы мөхитне инде мин күз алдына китерәм һәм сезгә дә тапшыруында мин сезгә күрсәтергә тырышачакмын. Менің өз яраткан төркемем бар. Беренчесе Карван Харай төркеме, икенчесе Олег Газманов, өченчесе Майкл Джексон. Мен Карван Харайдың барлык йырларын яптан беләм. Шуңа ошондай байрамга сакыргас, мен дә рәхәтләнеп, сын күңелдән килдем. Туган көнең белән сине бәхетле узын гомерләр телим үзеңә. Иҗатыңны зин гомерләр. Сине нык яратабыз, хөрмәтле. Шәп итегез. Башланды дуслар. Уфа шәһәре бу концертны, бу тамашаны күптәннән көтте. Һәм менә ул башланды. Вилдан Халидар улы Яруллинның чыгышы белән дуслар. Тамашачылар тын калып, тыңлап утыралар. Шундый матур, моңлы, үзенә генә хас тавышын Вилдан абыйның.
hörmətli dostlar, Seritip Qanat Tapşırığı özünün üçün davam etə. Min ələ mənim ardımda şunday birsindən birisi şibər, usta, talantlı büyüşü qızlarımız. Güzel dance biyu türkümü. Hamindi. Ayollar sizə qoynar selamlar jibərlər ebit qızlar ayda güzel tağı tamaşaçılar iştirlikdə selamlar jibəri gəli. Vildan ağay, doğan günü bilən. Oh, hoş işlere gelip tura. Bu indi tuğan gün bölegi şulay bit. Kuşnarenka rayonundan Vildan Halidarovичтың dostları dur beleş pişirip alıp gelgenler kustana sitip. Onun isleri Artistlarda neydi haylayıbız indi. Yılmay əli, dostların kıvandırıp. Yaşa əli, dostların kıvandırıp. Bugün ben siz üzerine mene 4 söz bilen ayda güzel 5 bugün sizge 2-5'li nindi 5 ayrım sıfatınızı üzerinizde siz hürmet edesiz. Doğruluk, punktualность, bıhtalik, onlarda ihtiram etu, kişilerde kesetu, özünün doğan yağında yaratu, halkında yaratu. Sizin de hemmeğizde şunday sıfatlar bulsunlar, şınap da bizim artistlarımız aydıp gittiler. Vildan abi gibi kişiler dünyada köbrek bulsa, jirde şunday yaşayış motoru bulur edip. Amin, rahmet. Konsert gürlep devam etə. Biz sahne артында өлгөргә тырышабыз. Шуңа күрә кемнәрне без электр өлгөрдек. Алар янашасында біз басып торабыз. Һәм инде бүген Vildan абыйның юбилее. Бүген аның туган көне, әлбәттә біз аны мактыйбыз. Ә сез бит инде аның белән хәзер ничә ел иҗатта бергә? 34 ел, Аллага шөкер. Аллага шөкер. 34 ел дип әйтүегез дә инде дәлилле, димәк, сезнең мөнәсәбәтләр яхшы, димәк, аның белән эшләүе җиңел. Ә калганнарын үзегез сөйләгез әле кеше буларак, ниндирәк кеше? Vildan Halidarovич бик нык тырыш кеше. Иң беренче һәм ул үзенең хаулыгын, үзенең тәртибен һәр вакыт хаклай, карай, үзен һәр вакыт формула булырга тырыша. Әлбәттә, ул спортсмен һәм көн һайын үзенең эше буенча, йыр буенча, музыкаль сәнгате буенча үз өстендә эшләй. Көн һайын ул аранжировкалар, ул йыр эзләй. Музыкантларны таба, ялып итә, яшьләрне ялып итә. Нисәмә елдар буе бер дуслык аралашабыз, хатта рухташбыз, иҗатсыбыз һәм гаиләләр белән туганашып беттек дисәк дөрес була. Карауын Харай төркеме егетләре гомумән баштан алып килгәндән бирле, 90 еллардан бирле бер-беребезне көтләйбез. Бу мин, я булмаһа Vildan бер-беребезне һәр вакыт бергә бердәм булып бер иҗат итәбез. Терәк булып. Теләкләр киләчәктә Vildan абыйга. Алла бирһә киләчәктә эшендә уңышлар, гаилә бәхете һәм гел бергә булайык, шулай. Гел шулай алсак булһын һәм менә Vildan Halidarovич һәр вакыт яшьләргә юл аса, һәр вакыт менә яшьләрнең эшләргә ярдәм бирә. Шылтыраттан нинди вопрос буенча шылтыраттан да ул һәр вакыт ярдәм итә. Шуга зур рәхмәт, әлбәттә һаулык гаилә мендәге. Vildan Халидар улы якташ, Аллаһ Тәгалә һиңә алдагы гомереңдә зур ярдәмдар бирһен. 55 ул 2-5 дигәндә аңлата. Киләсәктә ондай 5ләр бик күп булһын, Алла бирһә. Менә инде безнең Караван сарай төркемебезнең чыгышын тәмамлады. Vildan абый, нинди хисләр сезнең күңелдә? Ой, адреналин шундай, ташып тора, халык шундай дәррәү. Ой, күптән улай адреналин булганы юк, рәхмәт. Рәхмәт үзегезгә. Инде дуслар, бездән аерылмагыз, чөнки иң татлы әңгәмәләр безнең Vildan абый белән һәм башка аның чакырылу шундый затлы кунаклары белән барсы да сезне алдагы минутларда көтеп тора. Я очень рада тому, что я сегодня выступаю у Вильданы Яруллиной на концерте. Это на самом деле настолько важный день для меня, потому что Vildan Яруллин всегда очень поддерживает молодежь. Я очень рада, что я в их числе. Vildan abi белән сезнең танышып бик күптәннән бит инде, шулай бит? Әйе, әлхәмдүлилләһ, шөкер, без авылдашларда. Иҗатымда бик зур
rol oynauсы Vildan ağay. Все, һин ерсе була алмайһың дип кире бурып ебәргән сакта, менә уның янымда булуы, килеп укытучылар менән һөйләшеп, мине ерсыга укытырга урынлаштыруы менән мин ошо юлда һайлап киттем. Димәк, сез аңа шулай гомерегез буена рәхмәтлесез инде, шулай бит? Гомер буе рәхмәтлемен, әлхәмдүлилләһи шөкер. Сәхнәдә Гүзәл Уразова үзенең чыгышын башкара, әлбәттә, инде ул да хөрмәт итеп яратып, Vildan Хәлидаровның котларга дип ашкынып килеп җиткән дуслар. Тамашачыларны хәйран калып тыңлап, матур җырның илендә Гүзәл. Дуслык мөнәсәбәтләре, иҗади мөнәсәбәтләр кайчан ничәнче елларда башланды Гүзәл сезнең аның белән? Бик күптәннән дияр идем. Инде Каравай сарайны инде белмәгән кеше юк. Biz de аларның җырларында үстек. Һәм инде Vildan абыйны күргәч, һәрвакыт соклана идем. Яраткан җырчыларымның берсе. Һәм инде чыннан да күпме иҗат, үтелгән юл, үтелгән еллар, ул чыннан да бөтен кешеләргә билгеле, бөтен дөньяга билгеле. Караван сарай һәм Vildan Яруллинны белмәгән кеше юк. Шуңа күрә бик хөрмәт итеп яратып килдек Vildanны. Чын күңелдән тәбриклибез. Таза озын гомерләр телибез. İjat уңышлары булсын, тау күп еллар халкыбызны сөендереп яшәргә насыйп булсын, бергә. Оныталмам мине гомергә. Рамазан авторсәгә убышасы, потому что гастрольдә вакыт юк, ә монда убышырга вакыт бар. Вакыт бар, әйе. Бик олы йөрәкле, бик яхшы кеше, дөрестән дә менә безне, кичкенә балаларны дип әйтегендәйме, артистларны шулай хөрмәт итеп, һәр вакытны үзе янына чакырып, кунак итеп, һәр вакытны ачык йөз белән ул безне каршы ала. Бик зур хөрмәт итәбез, яратабыз, исән-сау була күрсен һәм мине шушы юбилей белән чын күңелдән котлыйбыз. Аның кебек шәп кешеләр күбрәк булсын. Рәхмәт сезгә. Шундый рәхәт кешеләр, олы йөрәкле кешеләр күбрәк булсын бу тормышта. Тамашачылар барсы да бер төрле хәрәкәтләр эшләп бийләр икән, җырлыйлар икән. Димәк, безнең сәхнәләрдә Зайнетдин чыгыш ясый дигән сүз инде, дуслар. Әйе! Ох, кыздыра! Син бит инде безнең шундый креатив уйлаймы, үзенчәлекле шәхессең, әйме? Әйтәләр менә, син Vildan абыйны, гомумән аның иҗатын бер 10 елдан ничек итеп күрәсең? Менә 65 яшьлек юбилейны без ничек уздырырбыз икән аның? Үднән тора инде. Әгәр дә үзенең теләге булса, эшләргә, йырларга, артабан дәвам итәргә, әлбәттә барыһыла килеп сыгыр дип уйлыйм. Чөнки һәр кешенең үзенең теләгеннән тора. Үзенең куйган максаттарынан, бәлки Vildan агай үзенең максат итеп куйгандыр, ошо әйтеп Уфа арена йып юбилей үткәрергә. Буна Аллага шөкер, туп-толы Уфа арена. Нык матур, нык күңелле бара кичә. Бездән аерылмагыз, сәр итеп кенә. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Это, наверное, и есть караван-сарай. Путника, прошедшего 55 лет жизненного пути. Здесь, в сердце искусства Уфы, мне удалось соприкоснуться с творчеством во всех его проявлениях. Но самое главное, что я обрел много талантливых друзей. Легенда! Ташкент якларынан килгән безнең кунакларыбыз Vildan Хәлидаровның тугры дуслары сәхнәдә әле чыгыш ясый, дуслар. Әйе, нәкъ үзең Закиров Фарук Каримулла ялла төркеме. Үтсә бер аяң
Хөрмәтле тамашачылар, минем янәшәмдә Закиров Фарух Карим улы нәкъ үзе басып тора. Хәерле кичләр, саумысыз? Ассаламу алейкум. Пламенный, горячий привет из Ташкента. И, конечно, тепло сердец узбекистанцев. Очень приятная встреча, значит, юбилей нашего друга, брата. Мы очень давно знакомы, дружим. И вот сегодня тоже я имею честь поздравить моего брата, нашего друга Вильдана. Как хорошо, как здорово, нас многое объединяет. И Башкортостан, Татарстан, Узбекистан, много общего. Язык похож, традиции, религия, ну и так далее, и так далее. И слава Аллаху, что сохраняются эти добрые человеческие ценности. Вот так, наверное, надо почаще встречаться. Хочется спросить у вас, именно вот за какие качества вы уважаете, цените Вильдана Халидаровича? Ведь вы сами сказали, что вы давно уже знаете друг друга, да? Первое, что хотелось бы сказать, он такой скромный. Я знаю, что он пользуется таким авторитетом, популярностью, любовью, каким-то уважением, но он всегда скромен. И очень мне нравятся наши взаимоотношения. Он так по-восточному, он обращается в Фарухакя. И все это очень вежливо, все очень уважительно. Это наши добрые традиции. Вот он как бы символ вот этих добрых традиций, обычаев восточных, мусульманских. И поэтому я очень ему желаю, пользуясь случаем, желаю творческого долголетия. Дай Бог, чтобы он много пел, еще долго пел и нас всех радовал. Как мой брат? А? Ну и мир бухарский просто. Как раз, размер, как раз. Как себе идет. Ну, пожалуйста, иногда, в год раз одевай, будет память обо мне для тебя. Еще раз мои самые искренние поздравления. Рахмат. Ты пой, курай, неся надежду людям, пой нам о жизни прадедов, отцов, и прославляй наш край, который любим, отчий край, тот, в котором мы живем. Поздравляю от нашей семьи, от Сафинов. Вы нас хорошо знаете, мы вас тоже хорошо знаем. Вот, Сизге. Всем привет. Ага, передам обязательно. Привет, любимый город! С праздником, Вильдан! Спасибо. Эту песню мы дарим себе, Уфа! С Вильданом я познакомилась очень давно, мне было лет 18 или даже 17. Я еще даже не училась в училище искусств, еще только мечтала поступить туда. Но уже много пела в нашем дорогом городе, побеждала в разных конкурсах. И Вильдан Ярулин в составе группы «Караван-сарай» пригласили меня с ними иногда выступать. Им хотелось, чтобы в их программе красивая русская солистка тоже исполняла песни. Я с большим удовольствием согласилась, и даже было несколько гастролей у нас с Вильданом.
Ну, потом как-то наши пути разошлись, я улетела в Москву учиться, потом работать с Львом Валерьяновичем Лещенко. Но видите, как судьба нас все-таки свела, и уже мы вновь восстановили наши отношения творческие, и родился такой замечательный дуэт «Уфа». Где бы ни был я знаю, ждет меня. А вот как человека, как бы вы описали Вильдана Юрлина? Какие черты в нем вам больше всего нравятся? Больше всего нравится доброта, мягкость, покладистость. Ну, наверное, так. Через 5 лет, как вы видите нашего Вильдана Яруллина? 5 лет. Я думаю, что у него будет не менее грандиозный концерт, чем в этом году. Конечно же, будет еще больше дуэтов. Обещаем вам обязательно что-то еще подготовить. Новые песни, как он сказал, новые дети. Главное – любовь. Seyredip beni topşırığı özünün için lezzetlenip devam ediyor dostlar. Biz bugün Vildan Yarullin'in jubiley tantanısında onun 55 yaşlık Kurkan Beyramı'nda yaşıyoruz dostlar. Ali gözümüz gideri sahneye taşılıyor. Qaytırığa gerek. Vildan abinin bir doğru, bir kaşanışlı dostu. Legendar jırşı. Salavat Fatqadzinov çıkış yapıyor dostlar. Tamaşaçılar indi. Şunday motor hisar bilan o'tiralar. Chunki bunda tog'da bir taqdir aytgan kerak. Eng tika, eng yaxshi, eng zotli jurchilar qutlarga deb bosh qilib kelganlar bizning Vildan abini. Ничек килеп электегез сиз Вильдан Яруллинның бәйрәменә? Әллә фамилияларыгыз бер булганга микән? Безнең бер фамилиялар булганга шулай килеп чыкты инде. Юк инде, дөресен әйткәндә шундый предложение булып чыкты. Вильдан абыйның юбилейный кичәсендә үземнең яраткан җырларымның берсен башкарырга катнашырга мин ризалыкны бирдем. Ник инде шундый матур бәйрәмдә катнашмаска? Шуңа күрә шулайрак. Вильдан абыйны чын күңелдән котлыймын. Исән сау, бәхет, күп кенә уңышлар теләп каламын. Кем килә? Эльмира Нагимова килә саумысыз? Хәерле кичләр. Хәерле кичләр, исәнмесез? Исән сау күрергә. Без дә бик шатбыз, әлбәттә, Уфабызда гөл сагынып көтеп алабыз сезне, Эльмира. Вильдан абыйны котларга дип, шулай ук сезне дә бик ашкынып килгән дип ишеттем, дөресме? Дөрес. Әле без бит әле дуэтта җырлыйбыз бүген. Ансы инде тагы да бер матур күңелле шундый вакыйга. Кем тәкъдим ясады дуэт ясарга? Кемнең идеясе булды? Тамаша продюсерлык үзәгенең идеясе иде. Без икебез дә каршы килмәдек. Эльмира хәзер кем белән тели рәхәтләнеп дуэтлар башкараймы? Аллага шөкер. Һәм барсы да уңышлы бит, субханалла. Аллага шөкер. Safınında Ultingen menen yaraş Hinegen yanında Muhim bəxtli kələm Күңелемдә Хингәнә бит Эшләйем birisi кәңәш Muhim bəxtli Кеше буларак Вильдан абы ничек итеп сез безгә тасвирлап китер идегез? Ой, мин инде әлбәттә аны күптәннән беләм. Кеше буларак бик шундый гади кеше, мин аны даже ойламаган шул хәтлек менә үзе шундый зур кеше, ичке дөньясы менә үзенең тотышы бик гади ул. Бик шуның белән прямо хөрмәт итәм үзен. Чөнки андыйлар хәзер бик сирәк. Vildan абый, шундый матур яшь кызлар белән җырлагач нинди хисләр уяна икән сезнең күңелдә? Күз алда китерә, оялу хисләре. Тартаннан берсе тапкыр сәкнә сыккан кебек. Бүген әйтергә кирәк, бик матур дуэтлар. Әллә нинди шундый матур Мәскәүләрдән хәтта килгән кызларыбыз белән җырлар җырлыйсыз. Сез үзегез тәкъдим иттегезме? Үзегезгә килгән бу идеялар?
Біздің мен өзім тақдим еттім. Эльмира матур деп язып берді. Рахмат Эльмираға. Эльмира Нагимова нинди тиләкләр җиткерер икән Вилдан Яруллинга? Без әле менә җырны эшләп бетермәдек. Менә матур иттереп шушы җырны эшләп бетереп дөньяга чыгарга. Шушы теләк беренче, иң беренче инде безгә ул үрнәк. Без аннан күреп яңадан яңа үрләргә менәргә насыйп булсын, шулай стадионнар җыярга насыйп булсын, тамашачыбыз артып торсын, тугры тамашачыбыз гел булып торсын. Ай-ай салават, туган идең куты. Ай-ай салават, туган идең куты. Вилдан абый, сәхнә артында да күзәтәм, әйме. Әле интервьюлар алганда да шул хәтлек ләззәтләнеп тыңлап торам. Һәрбер артистның, һәрбер яшь җырчының сезгә шундый рәхмәтле булулары сизелеп тора, әйме. Менә бар сезгә рәхмәт укыйлар. Менә сезнең чынлап та шушы кешелеклек сыйфатлары әтиегездән, әниегездән тәрбиядән бирелгәнме ул? Нәкъ шулай, тәрбиянән. Без 8 бала, гаиләле 8 бала. Дисек һәрберенә игътибар бүлә белгәндәрдер. Минем ата-әсәем, Аллаһка шөкер. Һәрбер тәрбияле, һәрберебез итәгатьле, ихтирамлы. Мен бер бүтән булып яшәйбез, Аллаһка шөкер. Әлегесе вакытта туганнарыгыз белән мөнәсәбәтләр ничек? Барсы да исән саумы? Бер кустыгына мәрхүм, калгандары итебез дә исән, Аллаһка шөкер. Һәм сез гел бергә, бердән бәйрәмнәрдә бергә аралашып шулай котлашып яшисезме бүгенге көндә? Менә барыһы килгәндәр, төрле якта яшәйләр. Бүгенге көндә барыһы минең эргәмдә, минең шатлыгымда уртаклашырга килгәндәр. Әлегесе мизгелләрдә сәхнәдә Илсия Бадретдинова кыздыра. Шулай ук инде Вилдан Яруллинның юбилей тантанасына ул да матур җырлары белән, матур чыгышлары белән кызларга ашкылып килгән. Афәрин! Бер дустым бар дөньяны сөя торган. Бер дустым бар ишек атып көлә торган. Анда шундый көчле энергетика, анан керәсе килми торган, прямо бик рәхәт. Әйтәм бит, мин теге күп еллар элек әйткән булсалар, Вилдан агайыңның юбилейында чыгыш ясаячаксың, мин ышанмаганда булыр идем. Бер 18 еллар элек булгандыр инде. Әле менә генә сәхнәгә атлап кына килә торган вакытта. Алар бит инде ул вакытта бик дәрәҗәле җырчылар. Вилдан агай үтеп китә иде шундый теге үзенең төркеме белән, чапаннар белән. Капкара чәчле шундый. Истатны инде шундый чибәрин, мыяклы шундый. Ба инде карап калайык, үләм бигрәк чибәр мужик бу дип. Ул вакытта ук теге былай хамагыз дип кенә карап. Ой, үлеш инде, үлеш. Әгәр дә шул вакытта әйткән булсалар, ул сине юбилейңа чакырачак дип мин ышанмаган булыр идем. Мин чиксез рәхмәтлемен, гурурмын аралаша алуым белән, мин шалтыратканда телефонын алуы белән. Яңадан бер тапкыр әйтә алам, кеше дәрәҗәлерәк булган сайын гадыйрәк була. Үлеп яратам. Яратабыз чынлап та шундый булганыгыз өчен сезне Вилдан абый. Илсия Бадретдинова нинди теләкләр җиткерер иде киләчәк тормышына безнең Вилдан абыйга? Иҗат кешесенең күңеленнән генә теге кешеләргә дә әйтеп бетерми торган хыяллары була. Без бөтенебез дә монда теге сүзнең нәрсә турында барганын Вилдан агай да аңлагандыр дип уйлыйм. Бөтен иҗат кешеләре дә аңлыйлар. Ул күңел менәме? Аны аңлатып булмый торган. Аңлыйсың инде. Менә барлык хыялларда чынга ашып бетсен. Берәр качан теге алагайып беткәч, берәр инде сырган юрган астында ятып, карчыгы белән балаларның, оныкларын, улларының альбомнарын, фотографияларын карап ятканда, үз бәхетенә үзе шаккатып ятырга насыйп булсын. Ой, матурда яшәдем дә ичмасам. Эй, молодец та инде үзем рәхәттә булды инде дип горурланып, канәгать булып ятырга насыйп булсын. Бабай булгач тында. Әле бабай булганча әле. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Котлыйбыз сине шундый уңышлы чыгышың белән. Рәхмәт бик зур. Бүген инде әлбәттә без Вилдан Халидар улын шундый юбилей тантанасы белән котлыйбыз. Фирус, син котлап бүген нәрсәләр әйтерең? Гомумән аны ничек итеп син тасвирларың? Мин аны моны булай дип әйтәсем килә. Мин аны бәләкәй чактан ук тыңлыйм инде. Каран сарай дигән төркемдә аларның шундый яхшы төркем иде. Мин аларның җырларын да ярата идем. Шушы төркемне дә ярата идем. Һәм инде
инде үзем дә артист булгачтын, Вилдан абый белән менә шулай куллар бирешеп күрешкәннән соң үземә менә ниндидер шундай рәхәтлек тойдым, әйтәм. Инде мин дә артистлар рәтеннән йөрим икән дип. Шуңа күрә инде аңа телисе килә шундай матур юбилеенда 2-5 саны миңа калса, аның бөтен әйбере дә бар. Аңа хәзер инде сәламәтлек, әлбәттә. Һәм инде озын гомер һәм яраткан тамашачылары гел, тугры тамашачылары гел аның белән булсыннар. Нинди менә яклары белән сезгә Вилдан абый кеше буларак үрнәкле? Ул миңа әлбәттә яшьтәргә беренчедән ярдәм итү менән бик шундый ихтирамга лаеклы кеше. Чөнки хәзерге көндә яшьтәргә бик авыр сәхнәгә сыгуы. Һәм ул менә әйтер идем, шундай кешеләрнең береһе безнең Башкортстанда әйтәйек, яшьтәргә ярдәм иткән кешеләрнең береһе. Вакытында зур сәхнәгә сыгырга ярдәм иткән, концертларга дур. Мен бuna бүгенге көндә безнең эстрадала күптәй яшь талантлар уның студиясында сыктылар. Менә бит әфәрин Вилдан абый, рәхмәт дип кенә тагын кабат әйтеп куясы килә. Бүгенгесе көндә сез аңа нинди теләктә җиткерер идегез, Алина? Әлбәттә, иң беренчедән һаулык теләр идем, чөнки бүгенге көндә һаулык зур байлык дип әйттеләр. Шуңа һаулык теләр идем һәм озын гомер. Hörmətli tamaşaçılar, юбилей тантанасы гөрләп дәвам итә. Әйе, Вилдан Яруллинны шулай ук котларга премьер вокал төркемендә шулай ук ашкынып килгән. Хәерле кичләр, егетләр. Хәерле кичләр. Хәерле кич. Бүген инде сезнең дә кәефләр бәйрәмчәдер, шулай бит Вилдан абыйны яратып, хөрмәт итеп килдегез. Мәйдәгез әле менә. Һәрберегез аны бөтен якыннан беләсез, әйме? Ике сүз белән аның матур сыйфатларын шутлап китегез әле. Талантлы, әлбәттә. Һәм талантлы һәм бик асык йөзле кеше. Он вообще очень открытый, добрый, и вообще он наш начальник, поэтому мы по-другому сказать и не можем. Да, с днем рождения! С днем рождения! Җитәкчеләре дип әйтеп киттеләр, әйме? Димәк, сез аны җитәкче буларак та беләсез. Теге ничектер Караван сарай төркеменең җитәкчесе буларак та түгел, әйбәт. Эштә, димәк, ул сезнең җитәкчегез. Менә җитәкче буларак нидирәк кеше ул? Ниндирәк җитәкче? Усалмы? Юк, без әйтмәсенә ул усал дип. Безнең уебызса, ул бик оның менән эшләү бик еңел. Шуңа күрә ул теге йырсы буларак үзе, без дә йырсы булгас, без бер-беребезне бик яхшы аңлайбыз. Сез ничегрәк, ниндирәк фикердә, Руслан? Мы к нему относимся очень хорошо, потому что он к нам очень хорошо относится. Он очень добрый, мягкий. У нас не бывает никогда проблем, слава богу, потому что он вокалист, он нас всегда понимает. Это я сейчас перевел то, что сказал Айгиз, но просто по-русски нашим русским зрителям. Вокалиста понимает, да. Вилдан Яруллин ул снапта бик ярдәмчел кеше һәм күп яшьләргә зур сәхнәгә асусы кеше. Әйе, менә дуслар, мин инде хәзер яшь артистлардан интервью ала башласам, белеп торам аларның фикерләрен, аларның хисләрен, һәм инде тагы да йомгаклап нәрсә әйтәсем килә. Вилдан Халидар улы, сез шундый зур, сез шундый саваплы эш башкарасыз, чынлап та. Рәхмәт сезгә шундый улы йөрәкле булганыгыз өчен. Шулай ярдәм иткәнегез өчен, әйме? Рәхмәт сезгә, чынлап та баш иеп рәхмәт әйтәбез. Вилдан агай, супер! Вилдан абыйның туган көне әйтергә кирәк, космонавтлар көне белән бик якын урнашкан, әйме? Һәм мин карап торам да, Вилдан абый, сез космостан килеп төштегезме, җыендыгызмы учырга? Башкортстандан мин космоска усырга йөрим, Алла бирһә моны. Әзерлек 100% көтеп утырам. Сиратты. Гомумән әйтергә кирәк, һәрбер ир баланың хыялы дип бит инде шул космоска бар. Баласактан без теге Харай башынан ыргый тугайнык, аска без космонавт булабыз дип. Сезнең хыялларыгыз, уйларыгыз. Гомумән сез хыялланырга яратасызмы тормышта, Вилдан абый? Гомумән мин хыялый тормышта. Хыялланам, өметләнәм, нидер көтәм, мөгъҗизалар көтәм, шундый. Менә үз-үзегез белән генә сөйләшергә менә шундый урыннар, вакытлар табасызмы тормышыгызда? Менә сезгә кирәкме шундый менә бер үзегезгә генә тынлыкта калырга кирәк?
уйларны, дөрес фикерләрне дөрес кенә салыр өчен? Бар, мин шәхсән туган ягыма кайтып, табигатькә сыгып, шулай хозурланып, көй салып, шулай яратам. Тормышта менә кешеләр белән аралашканда, Вилдан абый, нинди кешеләрне яратасыз? Гомумән, нинди кешеләр белән җиңел аралашасыз? Кешеләрне яратам. Позитивный кешеләрне, изгелекле кешеләрне яратам. Если ты не скажешь до свидания, если не прощается с тобой. У нас очень долгая дружба, мы рождены в Советском Союзе, поэтому его лицо, те, кто тогда родился, очень знакомо всем тем, кто тогда любил нашу эстраду, советскую эстраду. И все те песни, которые он пел, и сейчас они очень популярны, и сейчас они очень актуальны. И я хочу, чтобы наш дорогой Вильдан долго-долго жил, и вот его творчество, оно не останавливалось, чтобы он передавал эти песни своим детям, своим внукам, правнукам, и чтобы мы жили не только на совсем популярной музыке, которая, может быть, кому-то нравится, кому-то не нравится, мне она где-то нравится, где-то нет, но та песня, те песни, на которых мы выросли с Вильданом, они мне все-таки ближе, уютнее и роднее. Вильдан агай, хөрмәт итәм, һәрвакыттагыча, рәхмәт булганың өчен. Гаилә бәхете сау була бирсә. Рәхмәт, бик грандиоз концерт бүген. Халык бакча огонь. Бу безнең Башкортстан шуңа күрә. Мин һәрвакытта шат. Бик зур рәхмәт. Вильдан Хәлдәрҗкә мин бик зур рәхмәтлемен. Аңа чын рәхмәтләремне әйтәсем килә. Һәм дә инде сау сәламәтлек телим. Менә аның шундый кешелекле булуына, ул бик күп кешеләргә, яшь артистларга, яшь буыннарга, бик күп кешеләргә ярдәм иткән кешеләрнең берсе. Шуңа күрә Вильдан Хәлдәрҗ, чын күңелдән тәбрик итәм сезне юбилеегыз белән. Исәнлек, саулык, сау сәламәтлек. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как сын грустит о матери, как сын грустит о матери. Увидели, насколько этого человека любят. Любят, да, количество гостей. Там нам сказали, что 5000 гостей. Представляете, да? Да, это поэтому очень самое дорого главное, стоит. Конечно, да, долгих лет, здоровья крепкого, чтобы друзья прибавлялись. Только и прибавлялись, конечно, на настоящих друзей, от которых будет и поддержка в том числе. Вот, потому что это, насколько бы не был крут человек, все настоящие друзья, это очень важно. Поэтому, и, конечно, спасибо отдельное за то, что чтите традиции, за то, что мы сами понаблюдали, насколько интересен был концерт и насыщен именно национальными песнями. Спасибо. Здорово, да. Счастья, мира, процветания вам, вашей семье, доброты, молодости, счастья, позитива. Всего самого-самого доброго. Долгие лета. Hürmetli tamaşaçılar, Mandi'nin eli bizning sertifikat topshiriq tarixida bo'lgani yo'q edi. Ufa Arena. Vildaniya rolida ile bir yaşlı bile tantanası. Hem sahnede Zimlaya Türk'ünü. Hem de videoları kasmanaz. Zimlaya Vildaniya Türk. Oh, şu şamatır koğuylananlardan biri sizinle tüge bir atlağa soğulaşan kızlarım. Koğuylarınızda karmak yaşırga dert mısın? Şanış mısın? Keyfiniz kanalık güzelinki mısın? Rozı hayırına, her vakit kamat edeceklerine çın koğuydan külep kala. Sağ sayılatlığınız. Зеленая, зеленая трава. А мы летим орбитами, путями неизбитыми, прошит метеоритами простор.